Мухтарим тамашачыларыбыз, сіз татарлар тапшыруын қарайсыз. Бүгін біздің программада. Түрік ғылми үсішіне үлеш кірткен милләттәшебіз Әхмәт Тимер. Урта ғасыр монгол тілінің ең яқшы білгішлерінен бірісі. Сірлі монгол тарихын түрікшеге бірден бір тәржіме етуші. Мажга шәһәре татарлары яшәйеше. Тормыш бик тиз алға бара. Хәзер современный технологиялар, продвинутый алға баралар. Сибір татарлары тілі һәм мәдәнияте көнендә нинди мәсьәләләр күтәрелде? Күрсәттем килә, безнең телебез әле бетмәгән, милләтебез үз җирендә яшәп тора. Ульяновск өлкәсендә үрнәк татар гаиләсе конкурсына нәтиҗә ясалды. Бик күп профессиядә эшләүче гаиләләр катнашалар. Гади колхозчылар, күп балалы гаиләләр монда. Көрәшчеләр сәхифәсендә игезәк Зиннәтуллиннар. Үзегез күреп торасыз, кемнең кем булуын тиз генә аерырмын димә, шуңа эшне иң элек танышудан башлыйк. Исемнәрен сорыйк. Кайсыгыз Ленар? Алдагы видео язмабыз Төркиядән һәм ул Әхмәт Тимер турында. Ул Төркиядә узак еллар яшәп, төрек гыйлми үсешенә өлеш керткән, милләттәшләребез арасында аерым бер урынга лайык булган, гаҗәеп тирән белемле, дөнья күләм танылган тюрколог, галим, журналист. Сүз Илсур Нафиковка. Еллар элек чит илгә күчеп китеп, анда үз гомерләрен гыйлемгә багышлаган һәм инде дөнья күләмендә танылган татар галимнәре, татар зыялылары турында сөйләүебезне дәвам итәбез. Сюжетыбызның бүгенге герое филология фәннәре докторы, профессор. Урта гасыр монгол теленең иң яхшы белгечләреннән берсе, сирле монгол тарихын төрекчәгә бердән бер тәрҗемә итүче һәм инде үз докторлык дәрәҗәсен Берлин университетында яклаучы Әхмәт Тимер. Әхмәт Тимер исеме белән танылган Әхмәт Ерулин 1912 елның 14 ноябрендә Әлмәт авылында Рәшит Мулла гаиләсендә туган. Әтисе Рәшит Мулла Ерулин 10 еллап Мәдинә, Мәккә мәдрәсәләрендә белем алган. Аннан кайткач, Уфадагы Оренбург диния нәзәрәтендә имам-хатиб дәрәҗәсенә имтихан тотып, Әлмәт авылының беренче мәхәлләсе мәчетенә имам һәм аның каршындагы мәктәптә өлкән укытучы булып эшли башлый. 1920 елда Бөгелмә мәчете имамсыз калгач, диния нәзәрәте Рәшит Мулланы шунда имам итеп күчерә. Аңа еш кына мәчет эшләре буенча Уфага диния нәзәрәтенә барырга туры килә. Ул үзе белән улы Әхмәтне дә алгалый. Алар Уфага барган саен Ильяс Мирза Бырганский дә тукталалар. Яш Әхмәт шулай итеп диния нәзәрәтендә эшләүче казыйлар, Кашаф тәрҗемәни, Мөхлиса Буби һәм Мөфти Ризайдин Фәхреддин белән таныша. 20-нче еллар ахырында Татарстанда дингә каршы көрәш кишәйгәннән кишәя бара һәм 1929 елда Әхмәт дусты Габделәхәт белән бергә төрле мажаралар кишеп Төркиягә барып җитәләр. Мәктәпне бетергәннән соң ул Анкара университеты тел, тарих, география факультетына укырга керә. Һәм инде факультетның соңгы елларында татар галиме Агдес Неметкурат белән таныша, очраша. Аның киңәше буенча ул Берлин университетына укырга китергә була. 1936 елдан Германияның Берлин университетында тюркологиядан лекцияләр тыңлый. Монгол, Кытай телләрен өйрәнә, тел белеме фәне белән кызыксына башлый. Моннан соң ул университетта укыта башлый, ләкин 1943 елда ул Төркиягә кайтырга мәҗбүр була. Төркиядә шөһрәтенә ве моолча араштырмаларындагы шөһрәтенә моолларның үнле гизи тарихи үзәренә якты чевердер. Моол әмире Джаджа бей вакфиясын ике дилдә яздырмыш, арабча, о дәвернең генел geçer билим диле булган арабча ве кенди ана диле булган моолча ила. Буны hiç kimse fark etmemiş, bilememiş. Ahmet Demir Hoca Kırşehir tarihiyle ilgili 1948'de çıkan bir kitapta faksimleyi görmüş, oradan fark etmiş ve bütün dünyaya o duyurmuş. İlk ve son çalışmadır. 1971 yıldan 83 yılga kadar ul München Üniversitesi'nde Türkoloji fenlerini okuta. Шулай ук 54-нче елдан алып 82-нче елга кадәр пенсияга чыкканчы кадәр ул Анкара университетында тел, тарих, география факультетында төрек теле укыта һәм шул университетның профессоры була. Озын еллар буена Германияда, Төркиядә фәнни хезмәтләрен башкарып, Әхмәт Тимер шин мәгънәсе белән татар зыялысы булып калды. Бер кашанда үзенең татарлыгын югалтмыйча, һәр очракта
татар халкының мәдениетінің танытырға, һәм дөнья күләм фундаменталь эшләре белән татарларны танытырға тырышты. Махсус татарлар тапшыру өчен Илсур Нафиков, Касым Нурдинов, Истанбул шәһәре, Төркия. Юлыбыз Удмуртияге. Аның Мажга шәһәрендә урнашкан агросәнәгать көлиятенә 90 йыл. Уку йортында төрле юнәлештәге урта һөнәри белем алалар. Быйыл технологик мөмкинлекләр дә арткан. Заманча остаханәләр, лабораториялар ачылган. Студентлар арасында милләттәшләребез дә шактый. Күбесе Татарстаннан килгән яшьләр. Көлиятнең директоры Наил Камалетдинов, ул Удмуртия Республикасының атказанган авыл хужалыгы хезмәткәре. Аның җитәкчелеге астында көлиятта беренче театр дип аталучы татар театр түгәрәге ачыла. Укыту, белем алу өчен мөмкинлекләр тагын да арта. Көлият ондагы милләттәшләребез турында киләсе видео язмада сөйләрбез. Без хәзер микроскоп аркылы суганның күзәнәген карыйбыз. Лейла Гатаулина ветеринария бүлегенең 3-нче курс студенты. Мажга шәһәренә белем алырга Татарстаннан килгән. Ул яратып шөгыльләнгән остаханәләрнең берсе геномная инженерия бүлеге. Дәрестән соң да күп вакытын шушында уздыра Лейла. Киләчәктә үз һөнәрен нәкъ шушы юнәлеш белән бәйләргә тели. Без төрле лабораторий һәм практик эшләр башкарабыз һәм оборудованиены хәзерге вакытта өйрәнәбез. Монда шулай ук төрле түгәрәкләр үткәрелә. Миналарда шулай катнашам. Көлиятка яш белгечләр дә зур теләк белән эшләргә килә. Ринат Закиров кичкенәдән бакчачылык белән шөгыльләнгән. Уку йортында үсемлекләр үстерү буенча сити ферма остаханасы ачылгач, җитәкче итеп сайлана. Һөнәре буенча программист. Лабораториядә әлеге белеме дә кирәк. Эшен ярата, шуңа студентларда да тиз арада кызыксыны уята ала. Мы обучаем студентов работать на гидропонных установках. Основное для нас это надо, чтобы у нас был питательный раствор, был необходимый свет и необходимый микроклимат. Вот студенты у нас, получается, готовят питательный раствор, включают, настраивают автоматику для нашего света и садят растения. Агросәнәгать көлияте Мажга шәһәрендә иң үрнәк уку йортларының берсе. Белем алырга Удмуртиядән генә түгел, Пермь краеннан, Киров өлкәсеннән, Татарстаннан киләләр. Көлият директоры Удмуртия Республикасының атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Наил Камалетдинов. Яхшы җитәкче һәрвакыт яңалыкка омтылырга тиеш ди ул. Тормыш бик тиз алга бара. Хәзер современный технологиялар бик продвинутый алга баралар. А без элек специалистларны әзерледек иске оборудованиедә. Потому что тормыш биген бездән сорый специалистлар әзер чыксыннар. Берничә ел элек көлиятдә татарча театр түгәрәге дә эшли башлаган. Республика сәхнәләрендә чыгышлар ясаганнар хәтта. Тик пандемия аркасында әлеге репетицияләр туктатылган. Уку йорты җитәкчелеге әйтүенчә, яшьләр һөнәри яктан гына түгел, иҗади яктан да үсәргә тиешләр. Тиздән түгәрәк эше яңартылуына өметләнәләр. Удмуртиядән Назир Нығманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Төмәндә Себер татар теле һәм мәдәнияте көне узды. Бу бәйрәм инде 8-нче тапкыр үткәрелә. Тәүге тапкыр аны 2013 елда ЮНЕСКО Себер татар телен юкка чыгучы телләр исемлегенә керткәч үткәрә башладылар. Галимнәр бик кызыклы фикерләр җиткерә. Себер татарлары диалектта түгел, ә мөстәкыйль телдә сөйләшә. Соңгы елларда бу телдә әдәби әсәрләр, фәнни китаплар дөнья күрде. Регионда фольклор да үсештә. Ул көне тагын нинди мәсьәләләр күтәрелде? Киләсе видео язманы карыйк. Бу көнне Төмән өлкәсенең татар үзәгендә кунакларны Шикшә авылы кул осталары күргәзмәсе каршы алды. Традицион декоратив гамәли сәнгать монда нәселдән нәселгә күчә. Без үзебезнеке Шакча авылыдан оста инәләрнеке кул эшләрен күрсәткәле алып килдек. Менә төрле матур безнеке халыкныңкы орнаменты белән ясалган сувенирларыбыз. Балаларның рәсемнәре дә бар. Борынгы татар авылында мәдәниятка мәхәббәтне милли бизәкләр аша тудыралар. Кунаклар Төмәндәге Себер татарларының теле һәм мәдәнияте көненә бик теләп килгәннәр. Ул быел 8-нче тапкыр үткәрелә һәм телне саклап калу проблемасына юнәлтелгән. Нельзя противопоставлять вообще языки. Каждый язык сам по себе ценен. Эта картина мира, она выстрадана веками, тысячелетиями. Конференцияда Себер татар теленең әлифбасын һәм аны укыту буенча әсбаплар чыгару турында сөйләштеләр. Төмән өлкәсенең 49 мәктәбендә татар теле һәм әдәбияты укытыла.
Татары наиболее продвинутые и в культурном, и экономическом отношении среди тюркских народов России. И зная татарский язык, человек как бы приобщается к огромному тюркскому миру, тюркской литературе, поэзии. Біздің тіліміз әлі бітмеген, милләтіміз өз жерінде яшап тұра. Шуның үшін өз тілімде шығырлар яса башладым. Гүлшат Касымова да Түмән өлкәсендә узучы әлеге чараны игътибарсыз калдырмаган Пышна фольклор ансамбленең катнашучысы Себер татар телендә башкарылган чыгышларны Түгәрәк уен фестивалендә гел алкышларга күмеп каршы алалар ди. Безнең үзебезнең үз аңыбыз югары дәрәҗәдә түгел. Аның өчен без җавап бирәбез, без татарлар. Шуңа күрә соңыннан мин Рифхат Мирхатамович Насибуллин белән дә сөйләштем. Ул әйтә, ие, без әнә сабый белән үзебез шул татар хәрәкәте, татар движение турында үзебез хәзер яңадан активлашырга дигән нигә фикергә килдек. Һәм менә бүген Бахтияр да әйтеп китте шуны. Әйдәгез, аена бер мәртәбә булса да җыелып, бергә позицияны билгеләп, яңа программа төзеп, активлашырга кирәк дип әйтә. Гөлшат Маниапова да җирле татар гаиләләре кебек үк балалары белән рус телендә аралаша. Сама лично не могу детей научить. Да, я понимаю, но разговаривать нет. И то, что мы сейчас переехали в так называемую этническую школу в Чехче, она идет с преподаванием татарского языка, ну, казанский вариант, да? Мне это очень нравится. Галия Абайдулина бахетле бала, дусларым, мин бик бахетле. Аткан белән инем бар, иманып булып үсәмин, алатам бар, энем бар. Алар мине яраталар, мин аларны яратам. Гөлшат ханым кызының ана телендә укыган шигырьләрен яратып тыңлый. Шуңа да мәктәптә Себер татар телен укытуны яклап чыга. Бу телдә инде 15 китап дөнья күргән. Тубылтура авылында яшәүче Закира Хабибуллина да җирле шагыйрьләрнең иҗаты белән кызыксына, ләкин үзе ул телдә сөйләшергә ояла. Мин аны начар беләм ди. Баурсаки у нас мы пекем испокон веков от наших родителей. Это семейная традиция. Себер бауырсакларының рецепты ғасырлар бойы яшәп килә. Аларны пешерүче һәм Себер телендә сөйләшүче хатын-кызлар да шул ризыкка бәйләп телләрен саклап кала алганнар. Ләйсәнә Садретдинова, Софья Хайруллина, Татарлар, Төмән. Сез Татарлар тапшыруын карыйсыз, программа безнең икенче өлешендә. Ульяновск өлкәсендә үрнәк татар гаиләсе конкурсына нәтиҗә ясалды. Бик күп профессиядәшләр гаиләләр катнашалар. Гади колхозчылар, күп балалы гаиләләр монда. Көрәшчеләр сәхифәсендә игезәк Зиннәтуллиннар. Үзегез күреп торасыз, кемнең кем булуын тиз генә аерырмын димә, шуңа эшне иң элек танышудан башлыйк. Исемнәрен сорыйк. Кайсыгыз Ленар? Үрнәк татар гаиләсе 2020. Ульяновск өлкәсендә 5-нче тапкыр әнә шундый исем белән узган конкурска йомгак ясалды. Оештыручыларның әйтүенә караганда, узган елларда бу бәйгедә 5-6 гаилә катнашкан булса, быел аларның саны 40-тан артып киткән. Өлкәнең Өмет газетасы һәм Бөтен Россия татар гаиләсе фондының Ульяновск бүлекчәсе уздырган гадәти булмаган ярышның кайбер мизгелләре бу төбәктәге үз хәбәрчебез Рамис Сафин видео язмасында. Менә бу газеталарны карадым, мин менә бу катнашу арасында бик күп профессиядәшләр гаиләләр катнашалар. Гади колхозчылар, күп балалы гаиләләр монда. Конкурс игълан ителгәннән соң 2 ай дәвамында өлкәдә чыга торган Өмет газетасының һәр санында шәһәр, авыл районнарыннан гаиләләр турында язмалар чыгып килде. Конкурска йомак ясаганда ир белән хатынның 50-60 ел бергә яшәве генә түгел, ә аларның бер урында заклап эшләве, хезмәт стажы, гаиләдәге бала аныкларының күплеге, катнаш никахлар, аерылышуларның булмавы, килен киявләр белән дустанә мөнәсәбәттә яшәүләренә дә игътибар ителде. Быел аеруча матур кызык язмышлы гаиләләр белән шуга туры килде. Менә әле соңгы килгән Кулаткадан килгән гаилә 4 буын вәкилләре, аларның инде 11 оныкчаларына кадәрле бар. Алар шулай итеп 3 машина тутырып, әниләре монда тәбрикләргә алып килделәр. Бик күңелле матур очрашу булды. Алар бит инде сугыш елы балалары, дәхшәтле авыр тормышта балаларын үстергәннәр. Шуларны балалар рәхмәт йөзеннән аларны хөрмәтләделәр бүген. Бу көнне хөрмәтләүләр һәм котлаулар чыннан да күп булды. Иске Кулатка районы Кирюшкино авылыннан Мәрьям апа белән Зөфәр абый Нарбековлар 60 ел гомер итеп 5 бала үстергәннәр. Бүген алар 11 оныгы һәм 17 оныкчыклары бар. Юбилярларны котларга әле бер өлеше генә килгән. 60 елны бергә әллә ниләр күргән, төрле чаклары булган, узганнар.
ике, берге берге, түзеп шул көмөргө. Бүгүнкү бәйрәмге Мәрйәм апа кияүгә чыкканда бирнегә дип чиккән сөлге ашаулыкларын гына түгел, ә яшьлектә Зөфәр абый язган шигъри хатларын да алып килгән. Хатлар бик күп язды. Көндә миндә почтада ташыды. Укыды, әмәнәт сеңелем укыды да почта ташыды. Исәнмесең, якын дустым Мәрйәм, синең якын күреп мәхәббәт хаты язучы дустың Зөфәр. Мәрйәм, ничек хәлләр, ничек уздырдың бу хатны көнне? Мин язам сиңа шигъ, яратсаң укы, яратмасаң гертеп ташла. Менин язуумду алуу билен эң биринчи шуну ойлорсуң. Ойлорсуң да башын түбөн ийип, эмнеге жазган деп куярсың. Достум Мәрйәм, карама сен душман сөздөрүнө. Алар сени алдарлар. Эң ахырда сүйлөгөн сөзүң билен жанган утка итип салырлар. Турмуш ул жеңил нерсе түгел, дүйнө деңгез, турмуш корабль. Шул деңгезде батмай калыр үчүн өзүңө жакын иптеш табасың. Мындан биринчи күн эликкене алтын туйларын белгилеп узган Урзалия һәм Нургали Минкиндарда яшьликте хат аша аралашкан. Чөнки 18 яшьлек Нургали абый 1970 елның 7 ноябрында иләнә, ә 9-нда армиягә алалар. Шул кадәр ошады миңа, мин аны бик каты ярадым. Нуармия китәргә буга, шул мәтә мине китми. Шулай булса да мәтә мизмне китеп калдырам. Шулай тытта кетти үйгә кеттек все. Шының белән иләнештек, шулай калды все. Никак укытты качуа икенче көнне. Нургали абый 18-дә тулмыйча иләнсә, Инза районыннан укытучы егет Рәхим Зибиров исә кем әйтмешли 32 яшьтә генә башлы күзле була. Әнисе таныштыра. Әле мин икенче көнне килам инде. Рабе чыктым минем бу ишке теща. Инде урышчат көндә әле таныштык. Син шулаймы? Шулай, син шулайсың. Драканы. Ярый, мәсәлән, Кызыгыская. Казалось, что ну и вот была же вот какое-то мгновение, ничего не делал, урчат, когда шелкнет. Мен аңладым, бу минем кешем. Чүпрәл районы Кушкуак авылында туып үскән Фазылҗан абый белән Шынлы районы Багдашкина авылында дөньяга килгән Гөлбистан апа моннан 55 ел элек Ульяновскида танышалар. Шунда кавышалар да. Бүген өч балаларының 8 аныклары белән гөрләшеп гомер итәләр. 55 ел эчендә савыт саба шалтыраса да, ватылмады ди Гөлбистан апа. Багылдылар да әйтү кыяслы, туп болытлы, туянгырлы. Яңгырлы көннәрдә була. Всякий бывал. Ярты гасырдан артык парлы тормыш юлы узы. Бүген 70-80 яшьлек ил агалары, ак яулыклы әбиләрнең гомер юлында үз яшәү кагыйдәләре дә барлыкка килгән. Яшьләргә киңәш шундый булыр бездә. Кирәк барында күрмәскә, уступать, прощать. Тормыш бит ул төрлечә була инде. Ну, тырыштык, бер-беребезгә юл бирешергә, бер-беребезне тыңлашырга, бер-беребезнең сүзен аңларга. Алай аңламасаң, яшәргә берчә уңайсызрак була. Алдан вакытта әтте, сире ди Мәрйәм ди кучтын дигән йөртермен. Дөрес, арба учына да лектик, машина учына да лектик, трактор учына да лектик, төрле учта йөртте, әлхамдулла шөкер. Ничек әтергә? Авырлык күрсәтмәде. Бүгенге бәйгедә җиңеп чыккан һәр юбиляр гаилә дә Ульянск өлкәсе татар автономиясенең үрнәк татар гаиләсе дигән алтын китапка кертелде. Анда аларның фоторәсемнәре дә куелды. Ә очрашу истәлеге итеп аларга сертификат, диплом һәм кубоклар тапшырылды. Ә иң мөһиме, аларга оештыручылардан зур ихтирам һәм җылы хөрмәт күрсәтелде. Ульянскан Рамисафин татарлар. Икесе дә көрәшче, тренер, хөкемдар. Икесе дә бер яшьтә һәм бер көндә туганнар. Икесе дә бер авылда үскәннәр. Бүген алар көрәшчеләр сәхифәсендә. Геройларыбыз үзенчәлекле Динар һәм Ленар Зинатуллиннар. Үзегез күреп торасыз, кемнең кем булуын тиз генә аерырмын димә. Шуңа эшне иң элек танышудан башлыйк. Исемнәрен сорыйк. Кайсыгыз Ленар? Мин. Инде икенчегез кем дип сорау кирәк тә түгел. Динар әлбәттә. Чем меня путаете? Давайте сначала начнем. Вы братья? Все сначала, надоело. В один день родились? В один. Близнецы? Да. Ну, значит, двойняшки. Да нет, мы же сказали, не двойняшки. Ты чего пристал? Чего пристал? Тройняшки мы. Аларның да
үшіншілері бар тигансы егітлерден еш ярымға зұрақ фойил есімлі обылары. Ғымымен игзек бұл тұрмыштан нық ердем итезін Натулинарға. Оқығанда ойру шарахатләндік. Бір-біріміз үшін имтихан берген шақларда бұлғалады дей Ленар білен Динар. Әкірәште Зиннатулинар 5 яштен сабантуйда жиңіләсі келмеше бір-біріміз білен елі-елі күрәшәйдік дейалар. Баштанғыш сыныфтан соң милли спорт түрі білен жидди шұғылләне баштайлар. Түгәрәккә язылалар бірінші тренерлары Марат Хабриев, Нияз Хафизов. Шул шырдан башлап алар Биіктау жиылма командасы составында. Біз енді мәктепіні бітірінен соң арша педагогика факультетіне кірді құра. Анда енді біз енді Зарипов Фенис деген тренер айырып жатық. Анда да бик кайбеткен шөгыльләнеп, зур ярышларда урыннар алдық. 5 яштан 20 яшка кадәр мәйдан тоталар. Травмалар күп булды. Шуңа кләмнән китәргә туры килде ди Игзек Зиннатуллиннар. Ә хәзер көрәштәге уңышлары турында бераз тулырак. Линар Рауил улы Зиннатуллин. Динар Рауил улы Зиннатуллин. 1990 елның 9 майында Биіктау районы Сосмақ ауылында дөньяға киләләр. 50-65 килограмм ауырлықтарда күрешәләр. Данил Галиев, Бәрәзә Хафизов исемендәге күреш турнирлары чемпионнары. Биіктау, Арша, Яшелүзән районнары беренчелекләре призерлары. Динар Зиннатуллин 2014 елда Томский шәһәрендә узган федераль савантуйда чемпион. Алар машинаны 5 яшьләрендә үгіталар, һәм башка күрәшчеләрдән айырмалы буларак, сатып җибәрмәгәннәр ул бүген дә алар өчен кадерле бүләк. Савантуйда күрәшкән вакытта безгә, икебезгә дә 5-6 яшь тирәсе булгандыр инде. И безгә шунда уенчылар биргәннәр инде. Тәк кичкенә вакытта инде. Вот шуны сез сакланыгыз. Әйе, уенчылары әле дә саклыйбыз әле безне. Әйе, ул уенчылар әле дә саклыйбыз әле. Зур машина, берсе конструкторма? Не, конструктор и берсе. Бала шак, куп керек мене, оздан да күңіл була. Кілемнен кетселер де күрештен айрыла алмағанар. Бүгін икісі де хукымдарлар. Әйтерге керек, әр күрешші де хукымдар бола алмай. Хукымдарға хос ин керекли сыйфат – сабырлық. Бұй юнәліште енді икісі де 10 ел дауамында. Ленар республика күлеміндегі ярышларда үшлесе Динарны Россия, дүния күлем бәйгілерді көрірге мүмкін. Бірінші категорийлі хукымдар ол. Бұ есімге лайықлар Татарстанда көп түгіл. Хукымдарлы етерсін 25 ратта күреші болар керектір. Күреші болып, шуны тыйырға керек. Шуны осын енді теге шесмес дегені бір бұрға тиештір енді кішіне теге айырмау. Хукымдарлыққа мен шуланы кішіне вақытта, жеңілген вақытта хукымдарным теге шу айтырып, мені қысып шығу арқасында, мен енді бізіме сөз бердім деп айттым, мені көңілге кіріп қалды менім. Шуннан соң мен әтіне районда шағында тренер болып, шу вақытта тренер хукымдарлық ете башадым. И шуннан соң уже 20 яшьләрдә Рауль Гарифович инде зур яшьләргә чакыра башлады. Насын безне ел сайын укыталар. Татарстан Федерациясе, Краш Федерациясе ел сайын безнең семинарлар үтә. Защитлар экзаменнар бирәбез без анда. Россия Краш Федерациясе, Россия тоже шулай ук семинарлар үткәрә, анда катнашабыз. Егет кешегә 70 төрле һөнәрдә аз диюләре дөрес, Динар хөкемдарлыктан тыш тренер да. Иң элек 4 ел Әтнә районында тренерлык итә, физкультура укыта, аннан Яшел Үзәндә дә эшләп ала. Бүген Биіктау җыелма командасының зурлар төркеме белән шөгыльләнә. Аларны төрле чемпионатларга, Муса Җәлилгә, Данил Галиев хәзерлим. Менә узган санлы Муса Җәлил ярышында безнең Биіктау командасы 4-нче урын алды командный. Инде әйтеп китәсем килә, шулай ук зур рәхмәт Рустам Галиевичка. Ярдәм итеп торабызгә, стимул бирәбез. Сборлар үткәрәбез, иртәгә кич тренировкалар үткәрәбез. Айрым Батик дигән лагердә торабыз. Ашатлар ишетә шунда. Автобус иртә, питание бөтен сәйбәт. Аннан соң, әгәр дә стимул бирелә торган шулай, команда без әгәр дә эшлеккә эләгәбез икән, безгә Рустам Галиевич командага 300 мең акча бирә. Игезәкләр аерылмый инде ул. Ленар да тренер. Атнаның 5 көнендә укучылары янында. Мен енді Арша педагогика факультетін бітіргеннен соң бір ел Арша районында шығамын. Анан соң қайттым өзіміздің районға. 2011 жылда ЕМШ-20 мектебінде тренерлік үшін алып бара бастадым мен. Тренеровкаға балалар көп ере, зорлар да кішкенелер де енді. 20-25 балалар ере енді малайлар. Әзірек қыздар да келгелі әлі тренеровкаға енді. Менім бу эшләү дәверендә республика буенча турнирларда бик күп призовой урыннар,
чемпион қалған егеттерді болды енді. Шолай оқ, всероссийский турнирарда да ұтқамалар болды енді. Қазіргі ешілеріні, балаларыны біздің шыр білен шағыштыр болмыш, енді біз көбірек орамда ұнап өстік, үшілеп өстік енді, физик үшілер үшілеп өстік енді. Қазіргі балалар бірінші ретте енді шол телефон, интернет отыралар енді. И шоның арқасында үшілеп өсмәңгі көре, алар физик яқтан нұқты көл алар. Шоның білен алар бәйін көбірек үшай керек енді. Хәм күрештен қолай екісі де Биектау районында бір ауылда әшілелер мүлмәді, Ленар бір саланы бірләштіруші мүлме ауыл жерлігі советінде, Динар 2017 жылдан клуб мүдері. Әлі екісі де сәңғәтке яқын күшілер жарлыйларда. Бірге-бірге тұрмыш көңілі хәм көпке жайлы, не десеңді. Топшыру бізні Рәми Ғарипов шиғыр юллары білен түгелдей біз. Холқым тілі меңа хоқылық тілі. Оннан башқа менім тілім юқ. Илін сүймәс кіне тілін сүймәс. Илі юқның ғына тілі юқ. Она тілі бізні қадірлеп, соқлап яшик. Со болыз.